Чираттагы хәдис ган Әби Сагид аль-Худри. Без моңа ошаган бер хәдис алдык инде. Әби Сагид аль-Худри хәбәр итә, әннә Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям кал, инна адна әхләл җәннәти мәнзилә. Э, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, чынлыкта җәннәтнең э, мәнзилә, ягъни иң ахыргы дәрәҗәте бар. Дәрәҗәте бар. Э, без сезнең белән хәдисләр алдык, җәннәтнең дәрәҗәтләре бар, җәһәннәмнең дәрәкәтләре бар. Җәннәтнең биегрәк булган саен дәрәҗәсе биегрәк. Җәһәннәмнең түбәнрәк булган саен дәрәкәте, ягъни э, газабы зәһәррәк булачак. Шуңа күрә бу хәдистә әйтелә, җәннәтнең ди бер дәрәҗәсе бар, ахыр дәрәҗәсе. Раҗулун сарафа сарафа Аллаһу ваҗһаху ганин нари э, кыйблал җәннә. Бер вакыт, ягъни кыямәт көндә бер кеше бер кешегә ут күрсәтелер. Ягъни ул ут ут каршында басып торыр. Һәм шул вакыт Аллаһ субхана тәгалә моның утын, моның йөзен уттан җәһәннәмгә таба борыр. Уттан җәһәннәмгә таба борыр. Ва мәссәлә ләху ау муссилә ләху шәҗаратан зата зиллин. Һәм шул вакыт моңа еракта бер агач күрсәтелер. Һәм бу агачның шыгы булыр, агачның шулай шыгы булыр. Факала, эй Рабби, каддимни иля хазихи шаҗара. Шуннан соң бу кеше шушы агачны күргәч, шушы агачның гүзәллеген күргәч, әйтер, эй Раббым, мине шушы агачка якынайтчы. Фәкуну фи зиллиха, һәм мин бу, мин бу агачның шыгында утырыр идем. Фәкал Аллаһ, хәл асайта ин э, фәгальту ан тәсәләни гайраха. Һәм шунда Аллаһ әйтер, э, шулай булмас микән ди. Мин сине шушы агачка якынайтырмын дагын, син шуннан соң миңа миннән соң башка нәрсә сорарсың. Кала ла ва гиззәтик. Шунда бу кеше әйтер, юк, синең гиззәтең белән ант итәм. Башка нәрсә сорамаячакмын. Факаддамахуллаху илейхи. Илейха. Шуннан соң Аллаһ аны шушы агачка якынайтыр. Ва мәссәлә ләху шәҗратан зата зилли ва самарин. Шунда аңа башка агач күренер. Бу агачның шыгы булыр, һәм шулай ук бу агачның җимешләре булыр. Факаля, эй Рабби! Шунда бу кеше әйтер, эй Раббым, каддимни иля хазихи шаҗара. Мине шушы агачка якынайтчы. Акуну фи зиллиха ва акулу мин самариха. Мин аның шыгында утырыр идем һәм шушы агачның җимешләреннән ашар идем. فقال الله له هل عصيت إن أعطيتك ذلك أعطيتك ذلك أن تسأل تسألني غيره Мин куркам ди. Шулай булмас микән ди. Мин сине шушы агачка якынайтам да, син миннән башка нәрсә сораячаксың. Фаякуле ла ва гиззәтик. Э, шунда бу кеше әйтер, юк, синең гиззәтең белән ант итәм, башка бер нәрсә сорамаячакмын. Фаюкаддимуху Аллаху илейха. Һәм шунда Аллаһ аны шушы агачка якынайтыр. Фәтумуссилә ләху шәҗаратун ухра зата зилин ва самарин ва маин. Шунда моңа башка агач күренер. Бу агачның шыгы булыр, җимешләре булыр һәм бу агачта агач кырыенда су булыр. Бу агач кырыенда э, су булыр. Фаякулу эй Рабби, каддимни иля хазихи шаҗара акуну фи зиллиха ва акулу мин самариха. Шунда бу кеше әйтер, әй Раббым, мине бу агачка якынайтчы, мин аның шыгында утырыр идем. Һәм аның җимешләрен ашар идем. Ва ашрабу мин мәйһә. Һәм аның суын эчәр идем. Фаякулу ләху. Шунда аңа әйтелер, хәл гасайту, ин фәгальту ан тәсәлуни гайра. Шунда Аллаһ әйтер, шулай булмас микән ди. Мин сине бу агачка да якынайтсам, син миннән башка нәрсә сорамассыңмы? Фаякулу ла ва гиззәтик. Шунда бу кеше әйтер, юк, синең гиззәтең белән ант итәм. Ла әсәлүкә гайра. Мин синнән башка бер нәрсә сорамаячакмын. Фаюкаддимухуллаху иләйһә. Һәм шунда Аллаһ аны шушы агачка да якынайтыр. Фаябрузу фаябрузу ләху бабул җәннә. Шунда бу кешегә җәннәтнең ишеге күренер. Шунда бу кешегә җәннәтнең ишеге күренер, фаякул һәм әйтер, әй Рабби, каддамни, каддимни иля бабил җәннә, иля бабил җәннә. Мине шушы җәннәтнең ишегенә якынайтчы. Фаакуну тахта ниҗаф. Мин шушы җәннәтнең таучылыгы төбендә, астында э, булырмын. Ва анзуру иля ахлиха. Һәм шушы җәннәтнең әхл, җәннәт әхелләренә, җәннәттә булган кешеләргә карап торыр идем. Фа юкаддимуху Аллаху иләйһа. Һәм инде Аллаһ аны шушы җәннәтнең ишегенә якынайтыр. Фәяра әхләл җәннә ва ма фиһа. Шунда бу кеше җәннәтнең әхелләрен күрер һәм шушы җәннәттә булган нигъмәтләрне күрер. Фәякуле, эй Рабби, эй Раббым, әдхилни җәннә. Мине җәннәткә керче. Мине җәннәткә кертче. Кала фәюлҗилуху фәюлҗилуху Аллахул җәннә. Һәм шунда Аллаһ моны җәннәткә кертер. Кал фәизә дахал җәннә кала хазали. Һәм шунда бу кеше җәннәткә кергәннән соң, шушы җәннәтнең нигъмәтләрен күргәннән соң әйтер, бу, бу миңамы? Калә фаякулуллаһ газза ва җәлләху тәмәннә. Шунда Аллаһ аңа әйтер, телә. Телә. Ягъни ни телисең, шуны бирәм, телә дип әйтер Аллаһ. Тәмәннә фаятәмәннә. Шуннан соң бу кеше тели башлар. Фаюзаккируллаһ. Шунда Аллаһ аңа әле исенә төшерер, әйтер, сәл мин кәзә вә кәзә. Тагын шушы нәрсәне сора, тагын шушы нәрсәне сора дип Аллаһ аның исенә төшереп торыр. Хәтта изән катаат бихил амани кала Аллаһ газза ва җәл хуа ләк. Ва гашрату әмсалиһа. Һәм бу кешенең теләге беткәннән соң, барлык теләгән нәрсәсен сораганнан соң, Аллаһ әйтер аңа: Менә бу сиңа. Менә бу син теләгән нәрсә барысы да сиңа һәм шуңа өстәп тагын 10 тапкыр арттырып бирәчәк Аллаһ. Каля сумма ядхулул җанна һәм бу кеше җәннәткә керер. Ядхулу галәйхи зәүҗәтәху минәл хурил гайн. Бу кеше җәннәткә кертелер һәм шулай ук аңа хур кызыннан кара күзле ике хур кызы хатын хатын итеп кертелер. Фаякулани ләху әлхәмдулилләхи ләзи әхьяка ләнә. Һәм бу ике хур кызы әйтерләр, Аллаһка рәхмәт. Сине безнең өчен барлыкка китергән өчен Аллаһка рәхмәт. Ва ахьяна ләк. Шулай ук безне синең өчен тудырган өчен, барлыкка китергән өчен Аллаһка рәхмәт. Фаякулу шунда бу кеше әйтер, ма угтия ахадун мисли ма угтиту. Миңа бирелгән нигъмәт бер кешегә дә бирелмәде дип әйтәчәк. Ягъни бу кеше ул җәннәтнең иң түбән өлешендә. Җәннәтнең иң түбән өлешендә һәм шушы Аллаһның нигъмәтләрен күргәннән соң, аңа бирелгән нигъмәтләрне күргәннән соң әйтер, миңа бирелгән нигъмәт беркемгә дә бирелмәде. Беркемгә дә бирмәде. Уйлап карыйсың, моңа баш җитми. Җәннәтнең төбендә шундый нигъмәтләр булга, була, булгачтын, аның өстендә нинди нигъмәтләр булуына башка да килми. Бу баш моңа безнең башыбыз җитми. Ва әднә әхлин нари газабан. Шунда пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, һәм җәһәннәмнең, утның иң бөек өлеше ди, ягъни иң аз газап булган җире, ягъни иң аз газап булган җире юнгалу мин нари э, би наглейн. Бу кешеләргә, ягъни боларның газаплары булыр, аларга уттан башмак кидерерләр. Уттан башмак кидерерләр. Э, югли димагуху мин хараратин наглейхи. Һәм шушы ут башмакларыннан бу кешеләрнең миләре кайнап чыгар. Бу кешеләрнең миләре кайнап чыгар. Һәм бу җәһәннәмдә иң аз газап, иң җиңел газап. Аллаһ субхана тәгалә үзе сакласын җәһәннәм газабыннан. Аллаһ субхана тәгалә үзе сакласын җәһәннәм газабыннан. Баракаллаһу фикум. Аллаһу.